Мәдәният дөньясында тапшыруының иҗат төркеме сезне мәдәни башкаланың нәкъ үзәгеннән сәламли. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әлеге вакытта без Петербургта артта Фонтанка, Невский проспект, ә инде уң ягыбызда Товстоногов исемендәге зур драма театры. Бүген әлеге данлыклы бинада Галиәсгар Камал театры үзенең көтелгән гастрольләрен башлап җибәрәчәк. Гадәттә моңсу һәм яңгырлы Петербург безне шундый матур кояшлы көне белән каршы алды. Әллә бу кояшны без үзебез алып килдекме? Соңгысыдыр, чөнки Петербург халкы татар театрын 25 ел көткән һәм милләттәшләребез өчен бүген чын-чынлап зур бәйрәм. Сагындырылган. Көтелгән. Бик үзенчәлекле. Моңлы, музыкаль. Эчтәлекле. Петербург гастрольләре Товстоногов театрында. Шулай, дулкынландыргыч, ашкынулы, рухландыргыч гастрольләр дип тә өстәргә буладыр. Ниндидер югары хисләрне читкәрәк куеп торып, эшкә тотынырга кирәк. Чыннан да, күңелдә нинди генә ашкынулы хисләр булмасын, киңлекләр яулау өчен хезмәт кирәк. Без килгәндә Зәңгәр шәлгә декорацияләр әзер иде. Димәк, монтировщиклар алдан ук аның хәстәрен күргән. Театрның башка хезмәткәрләре исә тырыш кырмыскалар кебек шунда ук эшкә тотынды. Дулкынланасың әллә? Әйе, Гүзәл апай, әйттермим дидегез бит инде. Всё. Без бик хисләнеп бүген менә утырабыз, чөнки без беренче тапкыр мондый э, Петербургта бу театрда уйныйбыз. Монда бит э, Совет иленең иң зур артистлары эшләде бу, бу театрда. Без шул вакытта әле гастрольдә булган идек. Ә ул вакытта халык күп йөридер иде. Анда частрак килә идек. Хәзер бик озак булмадык. Шуңа күрә безне оныта төшкәннәрдер, бәлки сагынып көтәләрдер. Иң төп максатның берсе Э, татар халкын менә монда Санкт-Петербургта яшәүче татар халкын аларның берләштерү исәбе белән. Чөнки чөнки без яхшы беләбез, безнең халык э, ул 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 э, беразна читтә читкә китсә, ул төрле төркемнәргә бүленә башлый. Менә минемчә театр иң төп юл менә безнең халыкны берләштерергә, аңа яңадан, аңа яңадан менә татар татар үз милләтенә, үз аһәңә кайту, үз моңын яңадан ишетү, чөнки аннан да югарырак бер нәрсә юк. Калганы бөтенесе вак. Гастрольләрнең Зәңгәр шәлдән башлануы очраклы түгел. Әлеге спектакль татар теленә, моңына сусаган күңелләргә туры юл яручы. Ә андыйлар күпләр. Театрга аларны әнә шул сусау алып килгән дә инде. Бөтен татар халкы бәйрәмгә килгән кебек, Сабантуйга килгән кебек, ниндидер э, зур майданга килгән кебек, җыелышка килгән кебек, бер-берсен күрергә э, шушы театрга җыелышалар бүген. Шушы спектакльнең булачагы һәм дә Гамал театрының килүе турында хәбәр булгач, мондагы милләттәшләребездә без үзенә күрә бер рух сиздек. Ягъни ул күтәрелеш булды. Һәм чыннан да татар милләте ул элек-электән театрны яраткан, ул театрлы халык. Һәм шуның белән бергә менә Петербургта да аның барлыкка килүе, чыннан да безнең мәдәният башкаласы буларак без аны илебездә Петербургны саныйбыз. Әмма ләкин шулай озак дәверләр бында әле чын спектакльләрнең булганнары юк иде. Иншалла, менә инде без җитәкчелек белән дә сөйләштек, шулай ук безнең театрның җитәкчелеге белән дә әйттек. Бу безнең гастрольләр даими булып торсыннар иде. Гастрольләрне ачу мизгелләре. Товстоногов театры директоры Татьяна Архипованың сәламләү сүзе, Татарстан Республикасы мәдәният министрының беренче урынбасары Эльвира Камалованың уңышлы гастрольләр теләве дә хәзер инде тарихта калды. Кем монда кырын карый? С открытием. Ачылу белән уңышлы булсын. Залларыбыз тулы булсын. Онытылмаслык булсын Питер халкы өчен. Әсхәт абый, Әсхәт абый, ай чыгасыз. Сәхнәгә чыгасы бар. Хәл бетте монда. Хәл бетте. Бик зур җаваплылык. Шуңа күрә хәл бетте бераз. Зал ничек, сез ничек тоясыз? Зал, ну, тын утыралар, тыңлап утыралар. Сүзләрне җөпләп. Болай бик җылы кабул итәләр. Аякка бастык бит, хәзрәткәем, күзең чыккан мәллә соң синең? Кая барасың? Өскә менәсең бит, кара әле син моны. Вай Алла. Бик борчылган идек. Монда башка төрле булыр дип, Аллага шөкер, әйбәт. Андый музыкальный театр күргән юк ие татар телендә. Урыс телләрендә йөргән булды, а музыкальный именно шундый матур итеп татар телендә театр э, спектакль күргән юк иде беренче тапкыр. Зәңгәр шәлдә беренче тапкыр. Әлбәттә, урыс театрларыннан спектакльләреннән бик отличаться итә һәм гел менә шуны күргәч гел өйдә булган сыман, теге авылга кайткан сыман. Минем менә әби шулай әйтә, татар музыкасы уйнаса, менә теге үлгән кеше дә торып э, бии башлый. Менә шул инде ул, хотя халык музыкасы түгел, ул э, Сайдашев, но Сайдашев ул безнең вот прям настоящий татар музыка, әйе, шул моңлары. Ни хәтле карамасаң да, гел дә анарга кинәнәсең, уйланасың, рәхәтләнәсең. Бик инде безнең э, мәдәният бай, Аллага шөкер. Ничек Булат җырлап чыктың? Менә бераз теге театрның акустикасына гына ияләшү бераз гына авырлык тудырды. Но ләкин аннары инде ахырга таба ияләштем. Ринат абый. Хәзер чыгабыз, хәзер чыгабыз. Менә шулай хатын-кыз булып чыгабыз инде хәзер. Сакаллы, мыеклы хатын-кыз. Гастрольләр ничек башланса, шулай дәвам итә, диләр. Беренче катлаулы да, җаваплы да көн тәмам. Зал тутырып килгән тамашачы артистларны спектакльдән соң кайнар алкышлар белән озак кына җибәрми торды. Бик әйбәт, бик матур булды. Ага. Мин бөтен күңелдән беләм аның бөтен җырларын. Могу спеть вам сейчас даже. Нет, я шучу, конечно. Вот поэтому я башта җыладым, конечно, бик каты. Аның көе бит бик Сәйдәш көе. Зәңгәр шәлдән бөтенләй гашык булдык артистларга. Бигрәк шул хәтле матур куйганнар, матур костюмнары, декорацияләре. Бигрәк ошады, бик матур костюмнар, бик матур гына сүзләре, музыкалары бик йөрәккә ята торган. Так этот спектакль, как они играют, никто не может сыграть, потому что там их такие нюансы. Спектакль замечательный, я очень рада, что я посмотрела. Элеккегедән калган, яңа үзгәрмәгән гореф-гадәтләр күчерергә түгел, алыштырырга түгел, дөнья үзгәрә дип, үзебезнеке калырга тиеш дип, без шулай дип уйлыйбыз. Бүген гастрольләрнең икенче көне һәм э, театр Хуҗа Насретдин спектакленә репетицияләр башларга әзерләнә. Әйдәгез әле мондарак узыйк. Ничә ятасыз, ничә утырасыз? Ну, без костюмнарны кидек, сүзләрне кабатладык, режиссерны көтеп утырабыз. Внутренний без уже әзер. Ә менә Товстоногов театрының идәнендә утыруыгызны сизеп утырасызмы? Әйе, әлбәттә. Дулкынландыра бик. Без обычно тегендә утырдык кичә. Шундый рәхәт иде теге Товстоногов утырган җирдә, карап сәхнәне. Монда бик яхшы акустика. Зөлфирә апа, хәерле иртә. Исәнмесез. Мине төшердеңме? Ял итәсезме? Менә йоклап киткәнмен. Көтеп утырам репетиция. Димәк, артист кеше теләсә кайсы җирдә йоклый ала. Картайгач. Без бүген Камал театрының актерларын уятабыз. Хәерле иртә. Кара, репетиция башландымы ул? Хөрмәтле тамашачылар, Петербургка йокларга килгәннәрме соң болар диярсез, ләкин актерлар арый, чит шәһәр, чит театр, атмосфера, тамашачы да бөтенләй башка һәм бераз гына катлаулы зал булды дип э, икърар иттеләр актерлар. Э, ләкин бит әле спектакль тәмамланды да, актерлар йокларга ятты дигән сүз түгел. Аларның кунакханәдә яңа спектакльләре башлана. Ләкин бу турыда бүген кирәкмәс. Гел шулай интектерәсезме? Кызларны, егетләрне. Алар интекмиләр, алар үз мине эзләп кенә йөриләр. Распеваться итәбез дип, тик җырлыйсылар гына килеп тора кызларны. Хуҗа Насретдин узган ел премьерасы. Ул Академия театрында җиденче тапкыр куелды. Фәрит Бикчәнтәев үз хуҗасын үзенчә чишә. Нәкый Сәнбәт пьесасы белән Сирия язучысы Садал Ванусның әсәрен берләштергән. Спектакль махсус интеллектуаль яктан әзерлекле тамашачыга юнәлтелгән. Уеннан бигрәк биредә фикер алга чыга. Куркыта, бездән соң монда бер-бер хәл булмаса ярар и, без берәр кая берәр нәрсә уйнап китсәк, безнең арттан бер-бер әйбер чыгып кала. Хуҗадан соңмыни? Хуҗадан соң, ие. Ә нинди әйберләр? Менә карарбыз инде. Мәсәлән, без моның белән Екатеринбург каласына бардык. Екатеринбург кабагы шундагы районның җитәкчеләрен урыннан алдылар. Бер нинең оешманың инде, шуннан соң халык бер дулкынланып алды. Һәм гомумән хуҗа ул, мәсәлән, Киевта булып кайтты. Киевта күрәсез нәрсәләр башланды. Парижда булдык. Парижда бит әнә Аллам сакласын, нинди шартлатулар булды. Шуңа күрә миңа калса, Аллага тапшырып, Питерда исән-сау гына яшәп калсын иде безнең арттан соң дигән теләк тә кала. Сергей Скоморохов менә шундый хуҗаның үз дөньясын тудырган, шундый декорацияләр белән. Менә Бики картның алмалары. Бу спектакльдә, әлбәттә, аны кабачаклар хуҗаның кызы белән кияве. Бу алма һәрвакыттагы чәйне тешләп кабарлык түгел, бу чын алмалар түгел, бары тик бутафория, ләкин аларны шулкадәр чын итеп кабалар, тешлиләр, хәтта инде авыз сулары килеп утыра залдан караганда. Алмалар бары детальләр генә. Авыш декорацияләр хуҗаның башкалардан аермалы дөньясы гына түгел, бүгенге безнең чынбарлыкта. Кабартылган шарлар өстәгеләренең буш куыклыгы. Филнең дә үз вазыйфалары. Рәссам эшенең шартлылыгы, бераз гына карикатурага тартымлыгы гомум стилистикага комачау итми. Слон как бы образ такой жестокой власти, большой слон, который объел этих людей. Он стал огромный, как мыльный пузырь. Их раздавил. Сәхнәгә чыга торган ишәк тә безнең бүген бик фәлсәфәле булачак. Чөнки ул баскычтан төшер алдыннан башта репетиция ясап алды, төшеп буламы, төшеп булмыймы. Шуннан соң гына үзе канәгать булгач кына менә миңа ияреп төшәргә ризалык бирде. Аңлашылды, ишәк кая безнең? Ишәк хәзер ул ял итә. Аны анда барсак буламы? Була, хәзер ул үзе килергә тиеш. Кайдарак, кайдарак, исе килми әле. Ә ул монда, беләсезме, Нева суында җуалар. Нева суы ул менә шул исләрне, микроб чыгара торган ниләрне бетерә икән. Бу минем кызым Сәлви. Бу бераз шулай сәерләнеп китә ул. Монысы минем кияү, болар да шундый сәерәк. Монда хуҗа гына менә адекватный, шундый логик кеше, ә аны чорнап алган бөтенесе шушындый сәерлек. Безнең тормыш үзе шундый сәер. Менә шушы сәер дөньяга ниндидер хуҗа кебек акыллы фикерле кеше эләгә дә, аңа бөтенесе дә җүләргә караган кебек карыйлар. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә сез үзегезгә берәр якыннарыгызның җүләргә сәер кешегә караган кебек сизәсез икән, бер дә борчылмагыз. Сез ап-акыллы кеше, ә сезгә сәер итеп караганнар үзләре бераз җүләрсыманараклар. Хуҗа Насретдинны да бер дә караганым юк. Теге Фәнис Җиһанша ишәкләр белән атланып. Чын ишәк белән килделәрме? Әйе. 5 спектакленә дә билет алдым. Интернеттан февраль аенда алып куйган идем. Сезнең тапшыруны карагач, мәдәният дөньясын карагач, әйе. ТНВны гел карыйбыз, но бу бит чынлап та карагач, бунда тагын икенче хисләр. Монда хисләрне әйтеп бетергесез. Шундый яхшы булды. Бик зур рәхмәт шулай килгәнсез безгә. Без спектакльләрне бик яратабыз. Бүген дә килдек, тагын киләбез, тагын киләбез. Каждый раз, как только приезжает этот театр, я бываю. Обязательно. Вот и 25 лет, и еще раньше они выступали, я помню где, это было в Балтийском доме, он так и назывался. Я люблю этот театр. Я знаю этих актеров. Форсат булганда инде татар театрын безгә бит бик тансык. Шуңа күрә без инде килдек. Монда һәм дә Камал театр Хельсинкига, Финляндиягә aslında bir 5 тапкыр килгәндер инде, һәрхәлдә, бәлки 6-да. Но үзләрен бик якын күрәбез. Бу Галиәсгар Камалныкы 4 спектаклен алдым. Шундый яхшы уйныйлар. Мин инде 20 ел тому назад булган идем бу театрда. А хәзер вот заново, как будто вот вновь яңадан туган шикелле булдым. Оныта алмыйм, бәгърем, оныта алмыйм. Күңелем төшми синнән бүтәнгә. Менә бит спектакльгә килеп җырлый торасыз. Менә ничегрәк, нинди хисләр сездә бүген? Минем эчемдә ут дөрли бүген, ут дөрли. Вот так вот. Сез сәхнә артында да мәхәббәт уйныйсыз. И не только. Ансын. Башланабыз. Самолет очканнан киткән торган без көтеп булып. Свет, звук готовы? Ә күпме түзәргә буласың әле ул филгә? Бетте түзүе. Узган атнада бөтен чәчүлекләрегезне таптап бетерде. Кичә урамда үскән һәр агачны сындырып чыкты. Шул Мөхәммәт Хәсәннең йортын җимерде. Әле ярым ябылмаган, әле ябылган булса. Ә менә итче Абдулһадины таптады. Менә бер атна инде урын өстендә ята. Сугымга дигән сарыклар менә шул филгә охшатып алып киттеләр. Кичәгенәк шундый зур вакыйга булды безнең өчен. Халык тулып килгәч, күңелдә инде мондагы кешеләргә рәхмәт, бик зур рәхмәт татар халкына. Шуңа күрә бу беренче адымнар булып, яшьләр инде исән-сау килеп тагы шушында уйнарга язсын аларга. Шул гына теләк. Бүгенге спектакльнең әле без яртысын гына уйнадык. Спектакльнең тәнәфескә кадәр бик әйбәт кабул иттеләр, күренеп тора, ишетелеп тора реакция. Хуҗасының рөхсәтеннән башка тотынсаң, тибәргә дә мөмкин. Ничек хәлләрең? Әйт берәр сүз. Әйт әле, әле. Мин килдем диген. Микрофон ошый. Яра, уңышлар сиңа. Мизгел буларга мөмкинме киреләнеп чыкмаска? Казаннан башка бер җирдә дә андый кирелек күргәнем юк. Казандагы ишегез бик кире. Ә менә күпме Уфада булдык, Екатеринбургта булдык, менә монда булдык. Әле Аллага шөкер, алар үзләре сәхнәгә чыгарга атлыгып торалар. Каушатмыйм. Ничек инде каушарга? Юк, спектакль булганда каушап булмый. Каушыйсың бераз гына инде премьера вакытында. Аннан соң инде профессиональ белемнәр эшли башлый. Алымнар эшли башлый. Каушау ул премьерага хас әйбер. Шуңа күрә беренче премьерны карау бик э, кызык түгел. Спектакльне карарга кирәк шул алтынчы, җиденче спектакль вакытында. Менә анда инде артистлар рәхәтләнеп уйный башлыйлар, тоялар, әсәрне тоялар. Монда беренчедән Хуҗа Насретдин исемле бер көлке дивана бар. Ишеткәнсездер? Петербург халкы яңа хуҗаны ничек кабул итте соң? Спектакльдәге мәгънә катламнарын аңлап җиткердеме? Символ-метафоралар тамашачы тарафыннан укылдымы? Күпкырлы уйлануларга Бай шундый әйтемнәре кайвакыт шаккатасың инде. Кыз фамилиям Насретдинова, так что хәзер Хадиҗә Насретдиновна мине мәктәптә кызыкталар иде, сезнең бабагыз түгел диеп. Безнең күңелгә бик хуш яза торган, без күптән көтеп алабыз моның ише спектакльләр безгә бик бик кирәк. На самом деле история и сам герой нам известен с детства, советских времен, мудрость, восточная мудрость, и э, граничащая где-то с хитростью, возможно. Ну, вообще интересно. Спектакль бик ошады, бик матур. Э, бу спектакльне караган юк иде әле. Э, Камал театрының монда Петербургта күрүебезгә бик шатбыз. Гастроль көннәре башка мәдәни вакыйгалар белән дә үрелеп барды. Тәүге көнне камаллылар режиссер, педагог Георгий Товстоногов каберен яд итте. Шулай ук элеккеге татар бистәсендә урнашкан Тукай һәйкәленә чәчәкләр куйдылар. Әлеге һәйкәл Габдулла Тукайның тууына 120 ел уңаеннан Татарстаннан Санкт-Петербургка бүләк. Япь-яшь килеп киткән шагыйрь шундый зур, зур шәһәрләрдә аның бөтен җирдә һәйкәле бар. Һәм мин үземне бәхетле дип саныйм, минем скрипка менә бүген дә менә монда яңгырады. Спектакльләрдән ял иткән көндә Царское селога юл тотты алар. Пушкин укыган лицей, Екатерина сарае, данлыклы Александр һәм Екатерина бакчалары онытылмас тәэсирләр калдырды. Бу бит безнең тарихыбыз, бу бит безнең рухи азыгыбыз. Менә яшьләр шунда килсеннәр иде, шунда рухи азык алып, каядыр үзләрен кеше итеп, үзенең шушы илнең бер баласы итеп хис итсеннәр иде. Әлеге ишектән мин бүген соңгы тапкыр чыгам, чөнки дүртенче көн иң җитди көннәрнең берсе сәхнәдә Дон Жуан спектакле. Һәм аны карарга дип Мәскәүдән Алтын битлек театраль премиясенең эксперт советы килә. Бу исә 15тән артык тәнкыйтьче һәм театр белгече дигән сүз. Шуңа күрәдер дә актерлар бераз дулкынланалар. Алар үз эчләренә кереп бикләнгәннәр, сүзләрен кабатлый һәм без аларны сәхнә артында борчымаска булдык, зиһеннәрен чуалтмыйбыз әле. Менә бу сүзләр бүген безгә дә кагыла. Спектакль вакытында диюебез. Аңа кадәр исә сораулар белән мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Минем ролем кечкенә булса да, ләкин мин барыбер спектакль өчен дулкынланам. Үзебезнең артистлар өчен һәрбер ничек бүген бара икәнен тыңлыйм. Дон Жуан премьера. Татарстан театраль даирәсе тарафыннан әлеге спектакль хуплап каршы алынды. Сыйфатлы сәнгать әсәре я акылга, я хискә тәэсир итә, диләр. Бу нәкъ шул очрак. Һәм тамашачылар өчен генә түгел. Бик яратып эшләдем. Кызык. Бөек драматургия ул юкка гына бөек дип аталмый. Аны кайчандыр язганга күрә генә түгел, ә андагы темалар, ул темаларны ничек автор чишә һәм билгеле тагын бер бик зур әйбер. Ул менә әйтик, Фәрит абый минем белән хәтта көрәште дип тә әйтеп була. Мин каяндыр инде. Үзем күр, артист кеше инде үзен күргәнчә эшли. Фәрит абый үзгәртте, үзгәртте, ачты бик күп әйберләр. Мин чыннан да рәхмәтле. Мин күптән болай кызыксынып эшләгәнем юк. Безнең спектакльнең куелышында Эльвира роле минем өчен бик катлаулы булды, чөнки ике чыгыш, алар капма-каршы чыгышлар, шуңа күрә шул кечкенә генә чыгышларда бик күп хисләрне тамашачыга җиткерергә кирәк. Шуңа күрә, әлбәттә, спектакль саен эш процессы бара, дәвам итә, ул тукталмый, барыбер аның гел уйлап җөрисең инде. Дон Жуанда ут, декорацияләр соңгы заман технологияләре кулланып эшләнелгән. Шуңа да сәхнә эшчеләренең хезмәте артистларныкы кебек үк җитди. Вещь достаточно знакомая, даже не об этом. Потом хочется не сюжет подчас смотреть, он и так понятен будет, а хочется посмотреть... Вот я не видела никогда татарский театр. А потом актерская игра сама за себя говорит, понимаете? Ведь мы же слушаем оперу на чужом языке. Нам же тоже, мы слушаем голос, а здесь мы тоже смотрим игру, выразительность. Потом, мне кажется, своя какой-то стиль у них. Это известная постановка, мне кажется, будет очень интересно посмотреть именно вот в таком, как обрамлении, в колоритном. Кыстыра торган шәраб биреп карыйлар. Һәм ул терелә. Юк инде, үлә. Искиткеч дару. Ә сез нәрсә телисез? 6 көн буена кеше газапланган, интеккән, ә дару биргәч. Котылган. Әйбәт кайттымы? Юк, юк, син хаклы. Ярар, ярар, ярар. Халык дисең медицинасы сез бармы? Алар ашамас инде. Ләкин, әфәндем, башка бер нәрсә турында сөйләшик әле. Я, бу кием миңа акыл өсти. Һәм минем сезнең белән нәрсә турында булса да бәхәсләшәсем килә. Юк, юк, юк. Ну, у нас мнения разошлись. Мне понравилось. Вот, ну, А что вам понравилось? Ну, скажем так, мне понравились два основных вот исполнителя, то есть вот они мне понравились. Очень. То есть... Ну, а мне вот мешает немножко татарский колорит, понимаете, мне кажется, он забивает самого Мольера. Мне не нравится сама трактовка вот современная, ей больше вот это не нравится. Мне больше, я все-таки классический вариант люблю. Как бы эмоции зашкаливают, конечно, так сказать, на татарском языке это более, так скажем, чувства выражены ярче, мне кажется. Вот. Ну, интересно. Я просто наслаждаюсь игрой. Мне приятно. Актеры играют просто восхитительно и очень эмоционально. Мне очень нравится. Сам спектакль интересный, забавный. Очень нравится оформление. Оно, когда высветился контровыми, стал виден арьер сцены, такой объем появился, очень красиво. Я вот нигде не видела этого. Это так просто и оказалось, и очень образно, действенно. Никогда не видела. Странно даже, что никто до этого не додумывался раньше. Шикарный спектакль, такой эмоциональный, столько получили вообще восторгов, ну, просто великолепный. Своеобразное видение, очень прекрасное на татарском языке, на родном языке, вот на нашем. И такое восприятие сильнейшее. Я подошел к Фариду Бикчантаеву, и у меня слов не нашлось столько сказать. Я говорю, я просто был потрясен, правда, потому что это, я говорю, спасибо тебе за такое вот, за такое видение, за твой талант, которым тебя одарил Всевышний. Потому что это, знаете, можно вот, скажем, о солнце говорить многое, да, то есть вот оно теплое, оно светлое, оно яркое, оно греет. Но можно еще что-то найти и такое совершенно удивительный, который, может быть, другой человек не увидит. И вот он увидел и преподнес нам совершенно такое решение. Это удивительно совершенно. Это мастер. Хорошая постановка, прекрасные актеры, интересная трактовка. Очень современно. Башта сәеррәк тә тоелган иде, аннары барыбер уже ахырына килеп җиткәндә общий впечатление алсак, барыбер бик шат инде бөтен кешегә дә. Очень понравилось. Артисты замечательные. Девушки, молодые люди такие, ну, горящие глаза, и прямо, ну, очень понравилось. Не ожидали. Замечательно, очень понравился, прекрасный спектакль, такие молодцы, прям душа радуется, что в Санкт-Петербург приехали. Спасибо огромное. Монда буш, монда да буш күрүгезчә. Хөрмәтле тамашачылар, әле сәгать 5 кенә, инде «Банкрот» спектакленә бөтен костюмнар костюмерлар тарафыннан артистларга тапшырылган. Менә кем тапшырганы да язылган: Әнисә, Альмира. Ягъни монда менә без өч көн күзәтәбез, һәрбер кеше, һәрбер театрның һәрбер хезмәткәре үз эшен шулкадәр төгәл башкара, төгәл белә. Бернинди монда буталчыклыклар да юк. Һәм инде менә бу театрны тере организм диләр бит. Менә без бу көннәр эчендә моңа чыннан да инандык. Хәтта карагыз, Товстоногов театрына Радик Бариев, Искәндәр Хәйруллин, Илтизар Мөхәммәтгалиев дип ишекләргә язылган. Һәм менә шушы язулар спектакльгә карап көн дә үзгәреп тора. Ягъни шул кадәр безнекеләр әлеге театрга хуҗа булдылар. Сәмсез. Хәерле көн. Хәерле көн. Валлаһ Ходаем. Бигудилар. Бигудилар белән. Питер буйларын сагынганбыз. Бөтен җиргә җитешәсе килә. Вакыт аз, бүген кайтып та китәбез. Без әлеге вакытта театрның иң кире актрисасы янында, ягъни инде төп геройларны башкаручы Галия Бану һәм Мәйсәрә. Гүзәл Гөлбердиева. Гүзәл, нишләп менә син безнең камерадан качып йөрисең? Качып дип инде нәрсә, нәрсәдер кылган кеше шикелле мин интервью бирергә яратмыйм. Гастрольнең башында ук бар идегез, әй бит инде ахыргы көннәр якынлаша арытмадымы? Юк, арытмады. Монда арытырга э, без бит бер гаилә артистлар белән. Безгә менә бер-беребезгә ирешәбез, бер-беребез белән күбрәк аралашыбыз. Театрда бит инде Казанда бик күп аралашып булмый хәзер, эш әзәйгәннән әзәя. Шуңа күрә безгә бу үзенчә бер бәйрәм. Һәрбер театр, тере организм. Зур мәхәббәттән туып, төрле идея, уңыш һәм сынаулар аша ныгый, үсә, үзгәрә ул. Кешегә хас барлык начар һәм яхшы сыйфатларга ия театр. Битарафлык, кабатланулар барлыкка килсә, төрле авыруларга дучар була. Һәрвакыт яшь, сәламәт булып калыр өчен аңа да үзен һәрвакыт формада тотарга кирәк. Гастрольләр әнә шуның бер ысулы. Юкка гына гастрольләрсез театр, үле театр дип әйтмиләр. Көтелмәгән вакыйгалар булмадымы? Юк, андый вакыйгалар юк. Менә тамашачы әйбәт кабул итә. Без бик шат. Сәхнә артында дим әле. Сәхнә артында да алай ватык җимерек юк, бар да тәртиптә, исән-сау килгән декорацияләр бар, җиһазларыбыз. Исән-сау кайтырга да язсын. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Самолетта очкан кебек, хөрмәтле тамашачылар, әлеге вакытта менә банкрот спектакленә репетицияләр тамамланды һәм мин мөмкинлектән файдаланып Сираҗетдин яңа өйгә күчкәндә бара торган трамвайда йөрим. Э, гомумән, менә бу трамвай, ул э, трамвай гына түгел, ул хәрәкәт, менә бу тәгәрмәчләр барсы да ул хәрәкәтне 20 гасырда менә бу яңалык, ниндидер яңаруны аңлата. Һәм монда инде сез э, банкрот спектаклен күргән булсагыз, бу трамвай кинопроектор буларак та хезмәт итәчәк. Ох, моңардан соң инде мин театрга бөтенләй башка күзләр белән карыйм. Өй ничек салына, спектакльдә нәкъ шулай туа. Нигезе сыналган Галиәсгар Камал әсәре булса, режиссура, актерлар уены аның каркасы. Вак-вак детальләр йортның бизәкләре. Инде хәзер өченче спектакльгә килүем бүген. Зәңгәр шәлне карадык, Хуҗа Насретдинны. Лет 20 тому назад они уже приезжали, мы были и остались в восторге, поэтому решили еще раз вот. Ул чагында Казан егетләрен карадык, и татар хатыны ниләр күрмәй. Менә карыйм, шундый оживленно, шундый с удовольствием э, халык килә. Тагын э, очрашырга монда насыйп булсын. Нәрсә? Аллага тапшырдык! Фәридә апа, нәрсәләр тоттыгыз сез? Бу минем Гөлҗиһанга кул куйдыра торган карандашым. Менә үзем уйлап таптым да Фәрит шушыны ат башы кадәр. Әйе, кулланды. Алмаз, әйдә. Фәридә апа, барсы да тәртиптәме? Барсы, барсы да тәртиптә. Хәзер безнең трамвай китә, менә Радик трамвайга утырып китә. Минем трамвай. Карап торыгыз, синең трамвай. Төшерегез, ярыймы? Безнең Сәхнәне. Казандагы кебек мөмкинлекләр юк, биредә круг эшләми. Круг булмагач, без мондагы мөмкинлекләрдән чыгып, үзебезчә кордык инде действиене. Рәхмәт. Bonjour monsieur, bonjour madame. S'il vous plaît. Мин дә шулай уйлыйм. Әйе, гүзәл. Ничек э, тамашачы кабул итә бүген уйнап буламы? Аллага шөкер, бик җылы кабул иткән кебек, сусаган кебек халык. Менә матур татар костюмнарын, киемнәрен күреп, гармун тавышларын ишеткәч, әйе, җырларын, киемнәрен күргәч, бик җылы кабул иткән кебек үзем тоям. Мин үзем шулай тоям, әйе. Илсөя апа, сез бүген генә күренәсез. Әйе, сагындырып кына йөрисез. Сау, Аллага шөкер. Сагындырып киләбез, сагындырып кайтып китәбез. Алла бирсә, Алла теләсә, шулай изюминка булып кына килеп китәбез без бүген. Мине Питер халкы таң калдырды. Аларның шулкадәр игътибарлы булуы, һәр кешегә хөрмәт белән караулары, һәр килгән кунакка менә аларның шул карашлары таң калдырды. Рәхмәт аларга бик зур. Менә энергетик яктан ничек алар? Искиткеч бик әйбәт. Авылның тормышы саф тормыш. Байлар, хәерчеләр, вот торганнарын күрсәтәләр. Я впервые на татарском э, спектакле, и для меня это э, такое открытие, удивительно очень, э, и ощущаю такие сразу э, гордость, что являюсь как бы татарином. Жить надо честно. Шул турыда спектакль. Так как я к религии хорошо отношусь, для меня чуть-чуть были, ну, вот эти вот сарказмы, чуть-чуть они задевали, конечно, меня. Но в плане актерского мастерства, конечно, они превзошли самих себя. Мин күптән күрмәдем шундый эмоциональный, особенно вот ничек, э, э, ну, әйтик, главный геройлар инде шундый эмоциялар белән э, э, сценада иделәр. Э, ул, конечно, шундый бик, бик безгә ямьле күренде. Особенно бер артист теге, ә, теге артист не әз генә телсез артист бик яхшы уйнады. Ай, ой, бик яхшы уйнады. Просто молодец, артист натуральный. Безнең татар артисты. Но, во-первых, действительно было смешно, актуально, не скучно совершенно, было очень интересно. Я, к сожалению, не знаком с оригиналом, это, ну, имеется в виду, с текстовым материалом, но захотелось почитать это произведение. Иң мөһиме бу шәһәр безне бик үз итте һәм без шәһәрне үз иттек. Э, Тагын соңгысы булмас әле өр яңадан бөтен картина галереяларны күреп шатланырга гаиләбез белән килергә дип китеп барабыз. Инде бик күп артистлар бүген менә э, самолетка ашыга, спектакль тәмамланды. Һәм төп состав инде бүген китә иртәгә бабайлар чуагына өлкәннәр калды. Бүген гастрольләрнең соңгы көне. Шуңа булса кирәк бераз гына моңсурак безгә. Бер атна эчендә туган йортка әйләнгән Товстоногов театры безне шундый җылы каршы алган Петербург халкы белән аерылу бераз кыенрак булыр. Ләкин хушлашу турында сөйләргә иртә әле. Бүген тамашачының яраткан актерлары, өлкән актерлар сәхнәгә чыгачак. Бабайлар чуагында катнашкан артистлар янына әйдәгез без дә күз салыйк. Гастрольләрнең соңгы көне бүген. Шушы көннәр эчендә иң истә калган мизгелләр сезнең өчен нинди булды? Минем өчен инде иң истә калган мизгел менә Тукай һәйкәленә барып театр исеменнән чәчәк кую. Чөнки менә Тукайның 130 еллыгында шушындый шәһәргә барып, шунда аңа чәчәк куеп, үзебезнең халкыбыз исеменнән аңа рәхмәт әйтеп, аны зурлау, әлбәттә, иң зур вакыйгаларның берсе. Сезнең героегызның чәче э, башка төрлерәк әле. Ныграк, ныграк кызарган дип әйтимме? Ошамыймы сиңа? Әйбәт бит. Пәрдә ачылуга берничә минут кына калды. Ничек? Шундый каушыйбыз, шундый каушыйбыз. Менә, әйе, Петербург бит бу, яңа тамашачы, яңа сәхнә. Шуңа күрә каушата. Наил абый, бөтенесе бизәнгән, киенгән. Сез нишләп мондый кыяфәттә? Бу минем рольдә киемем. Башта шушындый. Бу бит мин нине научный кеше, математикны уйныйм, галим кеше. Шуңа күрә ул үзен үзе бик карап йөрмәскә дә мөмкин. Ә соңыннан инде инде теге без гашык булган әби китәсе булгач, аңа киенеп керәм. Анда мине тамашачы хәтта кайбер көнне шаккатып каршы ала. Вдруг неряха гына бабай иде, вдруг килеп керде, шундый әзерләнеп, мәхәббәт шулай Үзгәртә. Мостай Кәримнең мондый сүзләре бар, Театр ул гашыйклар очрашуы, ә кино, телевидение телефон аша мәхәббәттә аңлашу. Чыннан да театр тере аралашу. Тере аралашуны бер нәрсә дә алмаштыра алмый. Җыен чүп-чар кайтып китте инде, без уйныйбыз бүген. Качам, Хәлимә, качам. Үземнең аңгыралыгымнан качам, үземнең артыма тибә-тибә йөгерәм. Мин бәхетсез, Хәлимә. Бер бәхетсез аңгыра мин. Ничек инде син аңгыра? Дөресе шулай була. Рәхмәт сиңа, Хәлимә. Бер сүзем, бер сүзем җитте. Нинди сүз икән ул? Мин нәрсә сиңа әйттем? Күземне ачтырсың минем. Күземне? Әйе, әйе. Хәтерлисеңме син? Әгәр дә мин илдән китсәм, синең өчен хәтерем бетәчәк, дигән иде. Шулай дигән инде. Шул сүзе миңа высоковольтный ток суккандай итте. Замечательный спектакль, очень много юмора, замечательная игра актеров. Мелодика языка, так как я татарского не знаю, мне переводят так на, на ухо моя спутница. И тема очень хорошая, тема Родины, которая озвучивается вот именно возвращение любовь к корням. И я думаю, что это очень важно и вненациональная, очень важная вот именно нота для вообще в современном мире. Шундый әйбәт актерлар, шундый профессионаллар инде күренеп тора. Белмим, вакытның ничек узганын да тоймадык, сизмәдек. Это просто живые легенды э, великого татарского народа. И с гордостью рада приветствовать на сцене нашего театра. Это действительно живые легенды мирового уровня. Спасибо огромное. Бабайлар чуагы быелгы гастрольләрнең соңгы ноктасы. Әлеге нокта урынлы, эчтәлекле һәм матур булды. Кешенең тормышы каршы алу һәм озатулардан тора, ди бабайлар чуагындагы Хәлимә. Ләкин ул кызына китми кала. Ә без исә Камал театры труппасы белән кайтыр юлга чыгабыз. Әлбәттә, менә шушы кайнар алкышлар, соңгы браво сүзләре һәм инде чәчәк гөлләмәләре быел соңгысы булса да, соңгысы булмасын татар театры тарихында. Бу матур башлангыч дәвамлы булсын иде. Шушы көннәрдә булган спектакльләрдән кайсы аеруча ошады? Аеруча иң беренчесе. Зәңгәр шәл. Зәңгәр шәле, иң беренчесе. Хуҗа Насретдин бик күңелле булды. Дон Жуан да бик яхшы куелган. Бай сәхнә куелышы бик бай. Но монда алып килгәндә юк, яхшы инде нине татар классикларын алып килергә. Хуҗа Насретдин ишәкне күргәч шаккаттык ул. Казаннан килгән ишәк дип белгән идек. Әмма авыррак, но артистларның уйнавы ничектер җиңеллек бирә, и аңлыйсың. Бик моңсу, бик моңсу, һич тә аерылышасы килми. Яңадан тизрәк килсәләр иде, тагын да шундый матур очрашулар булса иде. Санкт-Петербургның публикасы кунак итеп Рәхәтләнеп сезне көтә. Зинһар өчен килегез әле тагын да. Бу эшне дәвам итәргә кирәк һәм көннәрен кыскартырга ярамый, чөнки гастрольләр уртасыннан кыза гына башлый ул. Бу театрның җитәкчесе белән сөйләшкәндә без анлар белән ниндидер уртак. фикергә килдек һәм киләчәктә бу эшне дәвам итәргә дип сөйләшүләр алып барабыз. Әлбәттә, алып барырга кирәк елның күплегендә генә түгел, ә площадка. Менә безгә бик яраклы һәм ярый. Шул ук вакытта бу театрны беләләр, Товстоногов исемендәге театрны беләләр, тамашачы килә. Тамашачыны ияләндерергә кирәк бер йортка, бер җиргә. Менә бу бинага татар театр килә дип әйтерлек булсын.